Хәрби бәрелешләрдә катнашучылар, ветераннар, кадетлар, хәрби комиссариат, патриотик оешма вәкилләре, бөтен Татарстаннан 400 кеше. Бу бәйрәм безнең өчен шатлыклы да, бу бәйрәм безнең өчен истәлекле дә, бераз кайгылырак да. 40 ел күрмәгән ике дусты белән очраша бүген Наил Ибәтов, әмма инесе белән Әфгананы гомерлеккә аерган. Мәймәнә шәһәрендә хезмәт итеп, сугыштан операцияларга йөрү булды төп эшебез. Андан кайттым 1983 елның февраль ахырында. Исән сау әйләнеп кайттым. Миннән соң 84 елда алдылар. Энекәшем Ибат Рамил Әхмәтшау улым. Унай хезмәт иткәннән соң КамАЗда водитель булып эшлидер иде. Гранатометтан атып, аны шартлаттылар. Ул шунда вафат булды. Афганстанда. Кабрын бел, исәннәрнең кадерен белдиләр. Менә шулай исәнләшеп, күрешеп яшәү инде ул үзе бер зур бәхет, зур шатлык. Иптәшләр, энеләр, әтиләр ватанны саклап үз гомерен аямаган, туган якларына әйләнеп кайта алмаганнарны 1 минут тынлык белән искә алалар. Президент Дәүләт Советы исеменнән котлау сүзләрен Татарстан премьер-министры урынбасары Васил Шәйхразиев җиткерә. Защита рубежей нашей страны. Ил шикләрен яклау, ветераннарга хөрмәт, яшьләрне алар үрнәгендә тәрбияләү һәр чак илебезнең көчле ягы булды. Бөек ватан сугышы, кайнар нокталардагы бәрелешләр, күпме ватандашыбыз үзен аямыйча батырлык үрнәгенә әйләнде. Бу хакта онытмау безнең бурычыбыз. Без алар алдында баш иябез. Үз иясенә барып җитмәгән орден медальләрне бүген туганнарына тапшырдылар. Аларны Бөек Ватан сугышында катнашучының кызы, сеңлесе һәм улы алды. Днепрны кичкәндә эш огневой точканы уничтожать иткән булган. Шуның өчен аларга бирелгән булган зат-баг медале. Күңелләрем тулды. Әти мин күрә алмадым, әти мин туганчы киткән булган ул. Фронттан кайта алмады. Әти исеменә барча әйтә алмадым. Танылган ветеран-десантчы, Россиянең иң өлкән парашютчысы Бөек Ватан сугышы ветераны Павел Клетневка ТАССРның 100 еллыгы медален тапшырдылар. Барлыгы 15 кеше медаль, рәхмәт хатлары алды. Бүгенге чыгышлар залдагыларның хатирәләрен уята, күзләрен ычылата. Теләк бер, дөньялар имин булсын. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.